Җәмәгать басыйк, әйе. Чәчәкне куярга әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүген 2 октябрь. Билгеле булганча, иске стиль буенча Казанны алу көне 1552 елда. Бу көнне Казан, Казаныбызны алдылар һәм дә дәүләтебез егылды, татар дәүләте егылды. Ул вакытларны, әлбәттә, искә алу безнең изге бурычыбыз булып тора. Һәм дә без бүген, 2 октябрьдә, Хәтер көне чараларын башларга булдык. Без, әлбәттә, татар милли хәрәкәте бабаларыбызга лаеклы һәйкәл куелуын да таләп итәбез, чөнки ул һәйкәл Казаныбызны, шәһәребезне матурлатыр иде. Бу изге җирләрдә, бу урында безнең бабаларыбыз кан койган, милләтебезне, динебезне, үзләренең киләчәген яклап гомерләрен салган һәм, әлбәттә, без аларны искә алу изге бурычыбыз булып тора. Сираталлазина ән'амта алейһим, гайрил мәгъдуби алейһим вәләддаллин. Я Аллаһ Раббил Галәмин, халкыбызга хәерле киләчәк бир. Я Раббыбыз Аллаһ, шушында җаннары җан тәслим кылган, каннары агылган шушындагы шәһитләрне кыямәт көнендә, я Раббым, үз каршыңда инде шушындый каһарманнар булып, җәннәт әһелләре, җәннәткә керүләрен алар белән бергә-бергә безгә кылырга насыйп кыл, керергә насыйп кыл. Һәм дә, я Раббыбыз Аллаһ, инде шушы җирләребездә дәүләтебез тулысынча дөр, үзең кушканча торгызылып, я Раббым, шушы дәүләттә безнең балаларыбыз яшәүләрен насыйп әйлә. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Бирахматика я архамар. Давайте башларга.